Бұрын заманнарда түгел, бүгінгі көннәрдә күргән, белгән вакыйганы туры килер сөйләргә. Бу мизгелдә бергәләп, шушы якты залларда ишетерсез чын барлык күп мәктәпләр хакында. Башлык әле мактаудан, булдыралар симетләр. Бетү белән дәресләр, көймәләр ездерәләр. Илмир Илфатович үзе балалардан калышмый. Ездерә бергә көймәне, кичен эштән кайтышлый. Күптән чынга ашырдылар бик күпләрнең хыялын. Бар мәгариф ашый хәзер шикше мишән кыярын. Рауил Миннәхмәт улының хезмәте бара уңып. Эшли бирә ул мишәндә кыяр магнаты булып. Олимпиадниклар үсә, өйрәнәләр барында. Сәләтле балаларның мәктәп интернатында. Укучылар шәмәрдәндә ирешәләр уңышка. Балалар хәрәкәтен үстерәләр тормышта. Кибәчеләр тырыш халык, өстәвенә көнчеләр. Шуның өчен дан казанып, гел ярышып эшлиләр. Измәдә спорт ягына зур игътибар бирелә. Тәнәфестә директоры үзе дә шөгыльләнә. Рәсәй җыелмасына ул барса футбол уйнарга. Безнекеләр җиңелмәсләр Португалияларга. Зөлфәт Фуатовичның югары дәрәҗәсе. Дәүләт имтиханнарының пункты җитәкчесе. Саба гимназиясында техника алга киткән. Шигырь язуын туктатып, Пушкин хәтта үз иткән. Сабаның үзәгендә үк урнашкан матур җиргә эшләрне алып баралар роботлар белән бергә. Бәйгеләрдә сер бирмиләр Шытсу һәм Иштуганнар. Без бергәдә ялт итеп, менә урын алып куйганнар. Җитәкчеләре ярдәмчел, эшлиләр гел киңәшеп. Төрле чакта егетләрчә китәләр кул бирешеп. Лесхозның бар бассейны, шакката аңар халык. Көзен Иннур Рафисович җибәрәм диде балык. Үткән чакта күл тирәли булар ни эшли димә. Ярышларга әзерләнеп, йөздерә алар көймә. Балалар иҗат үзәге эшли күп юнәлештә. Җыр дисезме, биюме ул, ел буе йөгерештә. Укучылар җәяү йөрми, шуңарда тормыш рәхәт. Мәктәпләрдә тормыш гөрли, җитәкчелеккә рәхмәт. Шуның белән шул дусларым. Беренче өлеш тамам. Икенчесе бөтенләй юк. Киләсе елга язам. Сентябрьгә озак калмый. Таң атада була кич. Күрдегезме тырышлыкны, Рәис Нургалиевич? Сөйләгәннәр иске түгел, төште генә табадан. Әгәр ошаган булса, кул чабыгыз яңадан.